хәзер бу сорауга дөрес җавап бирсәм аптырап калырлар. Кызганычка каршы безнең мәхәббәтебез шулай шәлпәрәмә килде. Бик гашыйк булучан идем. Җыела мафия, мен булатмыйлар, шул мазутны алдым да күлмәгем буядым инде. Бүгенге көнгә хәтле мин үземне битәрлим. Тарихи бинабызның стеналарына, диварларына ятып җыламадым. Пачка долларлары чыгарып бирделәр. Менә ул планкада без бер кайчан да түбән төшә алмыйбыз. Сәлам дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта Татарстан Республикасының халык артисты, Галиаскар Камал артисты һәм минем почти авылдаш һәм Шаян ТВның бик якын дусты Фәнис Абыҗаханша. Сәлам. Привет. Сәлам, хөрмәтле караучыларыбызга, кайнар сәлам сезгә барыгызга да. Фәнис Җиһанша, театр һәм кино актеры, күп кырлы, сәләтле шәхес, татар театры легендасы. Төрле бидлекләр кисә дә үз йөзен югалтмый. Кысла йолдызлыгында туган. Ничек хәлләрегез? Әйбәт, Аллага шөкер. Шундый кышка, шундый матур, якты, карлы кәйфләр. Нинди яңалыклар белән яшәп ятасыз бүген көндә? Яңалыклар, менә яңа еллардан соң инде хәл җыябыз. Чөнки көн сайын икешәр спектакль уйнадык, бик тыгызга килде. Шул форсаттан файдаланып бөтен безне карарга килгән тамашачыларыбызга яңа бинабыздан да сәламнәр җиткезим әле. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, билетлар сатуга чыгуга алып бетергәнегез өчен. Дөрестән дә тиз алынып бетелә. Менә көзгә кайтабызга, кайчан чыгасын, мин сезгә, әгәр дә минем интернет челтәрләрдәге аккаунтларыма керсәгез, күреп аласыз. Шуңа күрә миңа язылыгыз, мине күзәтеп барыгыз, мин билетларны кайчан чыккан шундук әйтеп бирәчәкмен. Афәрин, менә шып-шын блогер, әле безнең Фәнис абый. Үзен әйтеп куя да. Без шундый рәхәт нотада күчәбез кагыйдәләргә. Мин сиңа сезгә, мин сезгә дип әйтим инде. Син ди бар инде. Син ди. Тапшыруда инде, син ди бутыралар. Татарда сез юк бит ул. Син Айгөл син. Ярар. Мин сиңа хәзер кагыйдәләрне сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслеккә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин ике дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Җазасыз гына булмыймы? Шундый рәхәт, матур студияда, шундый шибәр кыз белән утырам, мин монда синең авыздан җаза бирәчәкмен дигән. Әзгенә. Ярыймы? Матур итеп тәртипле генә әйттереп бирәм. Риза. Бик яхшы. Килештек, беренче сорауга күчәбез. Татарстан урамының башыннан ахырына кадәр ничә Фәнис Җиһанша сыя икән? Син миңа әйтә алмассың икән ул Татарстан урамының озынлыгын? Мин әйтсәм сезгә бик җайлы була. Димәк, әйдә уйлап карыйк. Әйдәгез уйлап карыйк. 872 дип. Алып карыйк әлеге җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Чөнки 72 саны бик бәхетле сан, мин әлеге елда туганмын. Менә бергә генә ялгышканмын, димәк. Якын гына. Әйбәт, дөрес җавап дигән сүз. Юк инде, алай ярамый, алай эшләйбез дә. 871 тапкыр Фәнис Җиһанша рәхәтләнеп әлеге Татарстан урамына сыешачак. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Беренче булып нәрсә сайлыйбыз? Дөреслекме, гамәлме? Әйдә, шундый рәхәт утырабыз, ихластан сөйләшик әле. Шуңа күрә дөреслек дип сайлауны мин яңгыратып карыйм. Бик яхшы, ярый, мин сезгә сорау бирәм. Камал театры бит инде яңа бинага күчте хәзер, әйме күчеп китү һәм беренче шул хәбәрне алу, аннары соң әлеге хәбәргә беренчедән ияләшү, аннары соң яңа бинага ияләшү процесслары ничек барды? Уй халәтегез ул вакытта нинди булды? Мин хәзер бу сорауга дөрес җавап бирсәм аптырап калырлар, хөрмәтле тамашачылар. Ләкин дөреслекме икән, дөреслекме?
театрның тарихи бинабызның стеналарына, диварларына ятып җыламадым. Тузаннар иснәп җөрмәдем. Үзем белән аннан ниндидер теге авырына алып китәм дип хыялланмадым. Яңа бина төзелә башлагач, миңа экскурсия эшләделәр шунда. Әле алар теге чокырлар казылган, һәм менә булай бетоннар менеп кенә баскан иде. Мин ул проектның зурлыгын, масштабын күреп шаккаттым. Һәм мин тизрәк шунда күчү теләге белән яши башладым. Ул бит 57,000 квадрат метр. Аның эчендә 20 лифт кына эшләп тора, төрле безне театрның пишмакларына җиткезер өчен. Ә безнең тарихи бинабызда бер лифт та юк. Бәдрәфләрдә берәү генә. Анда бит һәрбер залның, һәрбер этажның үзенең бүлмәсе бар, үзенең буфеты бар, үзенең холлы бар. Ул менә әкият кебек, әкияти бина кебек, юкка гына аны әйтмиләр, безнең ханбикәбез байлаган, шушы Казанны яулап алыр алдыннан Каван күленә чыгарып батырган, шул байлыктан чыккан дип. Чөнки аның бизәкләре нәкъ менә безнең татар хатын-кызларның менә синең кылау галкаларын кебек, менә синең йөзендәге шундый чәчәкләр кебек бик матур, һәм мин аңа сокланып килдем, көтеп тордым, кайчан күчәбез, кайчан без монда эшли башлыйбыз. Аннан соң мин интернетта әлеге тарихи бинада барган спектакльләрнең видеосын куя идем, һәм без бит параллель 2 бинада да эшләдек, һәм яңа бинада. Менә җир белән күк арасы. Ул нәрсә дигән сүз? Димәк, андагы акустика белән бергә утлар да күпкә яхшырак. Һәм ул безнең яңа бинабыз, әлеге тарихи бинадан техник яктан бик күп яктан камил иде. Бүгенге көндә ничә экскурсияларга билетлар табып булмый, чөнки андагы матурлыкны без бер генә кирип кенә күрсәтеп бетерә алмыйбыз. Шуңа күрә безнең променад дигән спектаклебез дә бара. Без инде театрның төрле сәхнә артларына да керәбез, асларын да күрсәтәбез. Плунжерлар бар, анда люк проваллар бар, тагыллан инди шундый телгә ят исемнәр бар. Без аларның барсын да эшләтеп тамашачыларга күрсәтәбез. Шуңа күрә мин анда рәхәтләнеп матур хис-тойгылар белән күчтем. Әйе. Менә бит әле җансыз бина бит ул дигән хисләр булмадымы? Уйлармы? Әлегә хәтле аның җаны әле киреп бетмәгән. Әле ул аягына басып шабып барган бина түгел. Без аны менә шушы театр аурысы белән тутырабыз. Без артистлардан гына бу эш кулыбыздан килми. Шуңа күрә мин хөрмәтле тамашачыларыбызны да чакырам. Әлеге бинага килгәннән соң үзегезнең мәхәббәтегезне театрга, татар театрына, аның сәхнәсендә уйный торган артистларга булган мәхәббәтегезне калдырып китсәгез, күбрәк алкышлар әлеге диварлар ишетә, шул хәтле тизрәк ул җанлана, тулачак һәм театрның тарихында зур бер масштаблы эш булып калачак. Әйе. Театрның бинасының җанын кешеләр барлыгы. Әйе, әлбәттә, аларның менә безнең спектакльләргә, анда уйнаган артистларга, режиссерларга, һәм без бит анда спектакльләр генә уйнабыз. Анда безнең концерт программалары да бара, анда безнең очрашулар да бара, анда без репертуардан төшеп калган спектакльләрне дә күрсәтәбез, аны да карарга йөриләр, һәм бик күп башка чаралар уза. Әйе, алар күбәеп торсыннар, булып торсыннар. Күчәбез киләсе сорауга. Шаян ТВ каналында даими рәвештә чыга торган кичке әкиятләр тапшыру бар бит инде, сез алып барасыз. Һәм сезнең беренче сөйләнгән әкиятегез. Беләм. Әйдәгез әле. Кайсы булды икән? Чөнки ул бик кызык булды. Минем үземә дә зур шок булды. Мин әлеге әкияттә син сораган булсаң, ничә персонажны башкардың дип. Мин әле уйлаган булар идем. Мин анда солдат та булдым, Хуҗа Насретдин да булдым, сөйләүче дә булдым, хан да булдым. Тагы кемдер булды. Мин анда берничә персонажны шушы әкияттә башкардым. Мөмкин булса, әйдәгез әле бер үзәк карап китик. Әйдәгез. Синең башыңда ничә бер текшәш бар икәнен әйтеп бир алсам, мин синең патшалыгында күпме халык яшәгәнен әйтеп бирәм. Миннән дә акыллырак, миннән дә тапкыррак кешеләр бар икән. Белдегез, мине балалар, зирәк кеше нинди була? Шуңа күрә мин бу сорауга зирәк солдат дип җавап бирәм. Җавапны алабыз һәм дөрес җавапны карыйбыз. Әлбәттә, зирәк солдат, Әле узган атнада гына миңа килеп төште бер видео, анда бик күп яплар бар. Әйе. Бу аска караганмын да, кая минем ботагым дип утырам. Әйе, Чыгардылар нидән соң, яңа ел каникулларыннан соң беренче тапкыр эшкә чыккан кешенең халәте дип инде. Ботагым. Ай, ботагым.
Тағы бір видео Әйе, келді, әйе. анда енді бір сөзіне айта алмайсы 100 тапқыр қабатлың, андан соң ақырда русша сөйлеше башлады. Можно анада көрсәтергә яплар, қызығалар. Биредә дә тамақ қай. Биредә дә ямақ талғар, хәзер тамақ ялғар. Биредә дә тамақ ялғар. Биредә дә тамақ ялғар әмәл таба алмагач, шук туган дальше китте. Яплар, қызығалар. Біз дұрыс жауап бердік. Әйме, сіз дұрыс жауап бердіңіз. Меңа Күшәбіз. нәрсә, нинди бүләк моның өчен? Келесі сұрау. Бүләк булып ма? Әйе. Тапшырылмаган хатлар фильмы. Без анда Фәнил сәбәбе белән икәү эшләдек. Икәү генә түгел инде, күп идек без. Ләкин без бергә эшләдек. Әлеге фильмда сез кадрда ничәнче минутта күренәсез. Так, тапшырылмаган хатлар фильмында Әйе. мин Уги әтисен уйнадым. Һәм ничек дип әйтергә, Уги әти бу инде Гомумән, бармак ул белән сезнең төрткән роль. кебек кенә. Әйме, ул шуның кадәр менә күз алдында кала торган роль, тапшыруга әзерләнгәндә карап утырганда гына түгел. Гомумән, сезне искә ала микән? Менә шул итеп менә, аны бит ул алай да түгел, аны күз җирәге дә юк, әйме каш җирәге дә юк. Анда сезнең караш белән Куркыныч. куркыныч. Әйе, шуны төшергәннән соң бит инде Илсияр Дамаскиннар әйттеләр. Ойды, әйдәгез әле шул фильмга килгәч, менә тапшырылмаган хатларга сезнең бөтен теге актерлык осталыгын күреп шаккаттык та, Әйе. сезнең өчен яңа пьеса язарга булдык, яңа сценарий язарга булды дип инде именно чираттагы кирегә мине төп рольгә алдылар бит Әйе, шул фильмнан соң. Күрәсең, күз карашы белән мин аларны да Әйе, күз карашы белән. әсир иткәнмен. Менә булай төртәбез инде 38. 38. Әйе, 20-дә 38. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Тагы бер генә Тагын минут. бер секундта гына. 20-дә 39-да кулыгыз күренә башлый, шуннан соң инде кадрга керәсез. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Әйдәгез дөреслек. Дөреслек. Хәзерге заманда кинода, күбесенчә кинодадыр дип аңлыйм инде мин анаеме, югары белеме булмаган актерлар пәйда була башлады. Алар рольләр уйныйлар, аларга рольләр бирелә чөнки алар популяр. Хәзерге вакытта интернетта алар популяр. Алар булырга мөмкин блогерлар, җырчылар һәм башка эштә эшләгән кешеләр, ләкин алар популярлашып китә һәм аларны чакыралар кинога төшәргә. Аларга ничек карыйсыз сез? Әйбәт карыйм. Димәк, киносы да шундый гына инде аларга профессионал артистлар, профессионал команда кирәкми. Ну, монда бит беләсезме, кинода шунсы бар. Анда белемнең булмавы да мөмкин, типаж дигән нәрсә хәл итә. Менә тик кенә утырасың, әнә син әйттем бит инде күз карашы белән генә. Әгәр дә аның күз карашы, аның тотышы, аның эчке психофизикасы әлеге образга туры килә икән, ул сөйләмичә кадрда гына утырса да инде бер роль була. Чөнки кадр шундый зәхмәтле әйбер, ул анда бер нәрсәне дә яшереп калдырып булмый. Анда менә үзең генә булырга кирәк. Анда бер башыңны бору, инде ул зур мизансцена. Театрда без баш борыр өчен зур бер куллар белән, гәүдәләр белән хәрәкәткә китерер идек үзебезнең хисләрне белдерер өчен. Монда күзне ачып йомугына да бер вакыйга булырга мөмкин. Шуңа күрә, әгәр дә махсус белме булмаган кешеләрне шул яктан сөйлиләр икән, мин моңа плюс куям. Ә инде кинога тартырга, ягъни менә шундый популяр блогерлар киләләр дә, ничек төшергәнне, ничек төшкәнне халыкка күбрәк тараталар да, халык яратып карый башлау дип алданганнар өчен мин минус куям. Чөнки кино ул зур сәнгать. Әгәр дә син чынлап та белеп аның бөтен конструкциясын, андагы эшләрнең нәрсәдән торганын, һәм дә инде персонажларны кадрда ничек күренәсен тоеп, ничек нәрсә әйтәсен белсә, ул вакытта инде ул күбрәк белемле булган кешеләрне чакырыр иде. Театрда бармы шундый кешеләр, менә махсус белеме булмаган кешеләр килеп уйный аламы театрда? Бармы хәзерге вакытта шундый булганлар? Бездә булып алды, стажерларны җыйдылар, ләкин кызганычка каршы анда махсус белеме булмаганнар менә эшләп китә алмадылар, аларны кыскарттылар. Күрәсең, театрда ул бербер беренче чиратта мәктәп дигән нәрсә бар, актерлык мәктәбе. Әгәр дә син предлагаемый обстоятельстволарга, теге вакыйгаларга, кульминацияларга үзеңне күрсәтә алмыйсың икән, аны уйный алмыйсың икән, ул бит инде
актерлык уже һөнәре сиңа чит ят дигән сүз. Әйе. Син аны үзләштермәгәнсең һәм ул әлбәттә тамашачыга күренә. Димәк, театрда тотмый андый кешеләрне. Безнең академия театрында андый кешеләр юк. Ләкин монда беләсезме, шундый бер әйбер бар. Үзешчән театр. Анда бит белемсез кешеләр килә. Әйе. Кай вакытта карыйсың, шаккатып утырасың. Хәтта без дә профессионаллар да булай уйный алмас идек дип уйлыйсың. Бездә профессионалларда нәрсә бар? Бар бездә планка. Менә ул планкадан без анда белем дә керә, тәҗрибә дә керә, тормышка карашыбыз да керә. Без бер кайчан да түбән төшә алмыйбыз. Ул планка куелган. Әгәр дә инде без теге, ничектер репетициялар ясап, шундый команда булып җыелып, спектакльне башлыйбыз икән, без ул планкадан өстә уйный алабыз, ләкин без төшмибез. Үз эшчәннәрдә ул планка юк. Нишләп соң алайса шаккатып утырган мизгелләр була, карап утырганда күп йөрим бит инде жюри составында да. Чөнки аларның менә шушы планканың өстен тәэмин итә җаваплылык. Анда килде жюрилар, анда килде тамашачы, алар алдында туганнары бар, алар анда якыннары, дуслары утыра, алар менә шулай теге дулкынланып, ул дулкынлану тагы бер энергия бирә, ул теге без алар ничек дип әйтергә инде куркуны энергияга әйләндерә алалар. Һәм сәхнәгә чыгалар да алар чын-чынлап ышанып, бирелеп уйныйлар, һәм без аларның да бирелеп уйнаганнарына без дә ышана алабыз. Әгәр дә мондый даими генә спектакль икән, мондый гади генә тамашачы, анда бер нинди дә менә эшне бутый торган җиннәр юк икән, алар ул планканы тотмыйлар, төшеп тә китәргә мөмкиннәр. Менә бездә профессионалларда шул планка бар инде. Аңладым. Рәхмәт, без ошыга иттереп җавап бирдегез. Күчәбез киләсе торга. Сез үзегез дә бер вакытны интервьюер булып алдыгыз, әйме? Сез интервью алдыгыз Илмир Низамовтан. Әлеге интервьюны мин шулай карадым һәм 24 минут 13 секундында сез нинди сорау бирдегез икән. Безгә дуэт яз дисәм, күпме акча түләргә тиешмен? Кайсысын сайларсың? Депутат эшеме, әллә композитормы? Татарстан читтәрәк торамы? Монда сорауның ахыры инде монсы. Кемнәрнең шигырьләренә иҗат итү йөрәгеңә май булып ята? Кайсын бирдегез Менә икән? мин 4-нчесен бирәсем килә. Бәлки мин аны бирер идем рәхәтләнеп. Буларны сез барысына бирдегез. Әйе, миңа менә бу сорау бик ошый. Әлбәттә мин улдыр дип уйламыйм, ләкин кемнәрнең шигырьләренә ул бит композитор өчен теге ниндидер бер шундый ничек дип әйтә, яраткан шагыйре була, аның шигърияте була, аның туры килә эчендәге хисләре, химиясе була дигән кебек. Мин шул сорауны бирер идем. Бирмәсәм дә бу сорау миңа бик ошый. Кемнәрнең шигырьләренә иҗат итү йөрәгеңә май булып ята? Алдыгыз әлеге җавапны һәм дөрес җавап күрсәтәбез. Безгә дуэт яз дисәм, күп акча түләргә тиешмен дигән туры Әлеге килергә мөмкин. секундта шул сорауны бирдегез. Дөреслеккә гамәлгә күчкәнче бер сорауым бар, әйме? Интервью алу ул бит шулай ук авыр нәрсә, һәм анда кыен сораулар бирү дигән нәрсә дә бар. Менә бу акча темасына биргән сорау шулай ук кыен, әйме? Менә ул нәрсәне ничек җиңәсез һәм Кыен түгел. Чөнки менә булай матур гына сөйләшеп утыру, ул кешедә ничек дип әйтергә, менә йоклар алдыннан радио куялар, радио спектакль кебек ул. Или анда нәрсәдер әзерләнгәндә фон булып бара. Ләкин менә шул фонда барыр өчен ул актерлык осталыгында да бар, ул ораторлык осталыгында да бар. Су бармы? бар. Вот, менә шундый ниндидер көтелмәгән событиялар вакыйгалар. Алла, мин беренчедән уйладым, әйтәм, уйнигына ышанма. Уйнигына ышанма дип. Аннары соң ничектер итә башлап берничә секундтан ышанды. Әйе. Менә шундый җирне бәреп чыгару дип әйтик инде, игътибарны, мәсәлән, утырасың аудиторияда класста, ниндидер тавыш белән игътибарны җыярга кирәк. Менә бу сораулар шулар рәтенә керә. Бу бик гади һәм бу бик ничек дип әйтергә, йомшак сорау. Аның тагы да катырак яңгыр итәргәннәре бар. Ике президентның кайсысын сайлыйсың бит шундый раганда, алар ничектер менә уятып җибәрә. Уятып кына түгел, ул баш миенең икенче якларын эшләтеп җибәрә дә, кеше үзеннән-үзе әзерләнгән сораудан чыгып, үзенең ичендә йөрткән җавапларын бирә башлый. Менә шуны аларга кирәк. Әйе, ансы да бар. Авыр түгел, ул ничек дип, ул азарт кебек бит инде.
Шулай. Менә бу акча турында сорауга килгәндә, әлеге сорауны сез үзегез яздыгызмы, әллә сезгә өстән бирделәрме? Бу үзеннән үзе барды бу. Үзеннән Әйе. Анда минем бар иде шул теге ниндидер скелеты, анда ул сораулар да түгел, менә шул хактарак, бу хактарак сорарга дип инде. Шул кешенең җавап бирүеннән чыгып, аны бит иң кызыгы нәрсә сөйләгәнен дә истә тотарга кирәк. Теге алдагы сорауга. Һәм әкренләп берничә сораудан соң тагы Әйләнеп кайтырга. шуннан чыгып өченче сорауны да бирергә кирәк. Менә миңа шунысы авыр. Минем хәтер уже аның башта нәрсә сөйләгәнен онытырга мөмкин. Шуңа күрә кайбер вакытта үзем дә теге шпаргалкага карап аласың инде. Рәхмәт, бик зур сорауга җавап бирдек. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Димәк, хәзер без ике дөреслек сөйләдек бит инде. Хәзер булачак гамәл. Әйдә, гамәл. Сезгә бирем. Хәзер без берәр кешегә шалтыратабыз һәм сорау бирәбез. Моның әлеге сорауга җавапны сез белүегез мөһим түгел. Шалтыраткан кешегез белергә тиеш. Сорау менә ничек яңгырый. У хәрефе татар алфавитында ничәнче хәреф булып тора? Сез җавап бирәсезме? Мин ахырда торадыр ди минем я. Или у белән бергә тора микән инде ул? Римар апага шалтыратып карыйк әле минем укытучым татар теле укытучысы. Ул инде лаеклы ялда. Онытмадым икән. Юк микән? Ул шаккатыр инде хәзер. Элемтәдә түгелсез. Без аның белән шул җәйкене генә аралашып алдык. Бик матур очрашу булган иде минем белән. Ул очрашуга да килгәннәр, алар берсен дә калдырмыйлар, шулай йөриләр. Мине беренче булып сәхнәгә аяк басарга тәргән кеше Лимар апа. Tamam. Hayırlı gün, hayırlı kez bu Fəni Cihan Şaydı. Fəni, mehirlerde. Allah'a şükür. Nişler bitirəsiz? Çok ileride. Ebilerse. İyi, hələ siz əbilər kibik deyil, yaş qızlar kibik girip yürüysüz. Hələ gənə sizin silap tıradırıyım mənə, jəykini birgə işraşığa bardıq deyip. Limar apa, şunday sırau var ime, min tapşırıda oturam Şayan TV kanalında. Hem sana selam eytələr mindağı alıb barışılar. Hem anda şaltıratıp birer kişiden bilirge hoştalar indi. Eytib birirge. Alfavitta Ü harfi urdak degəndəgi nişençi orunda tıra? Hayırlı. Sanatçısı var izleme. Fəni. Eydə sani gəli. A, B, V, G, D, Y, Yo. O'dan sonra da var bir tane. E, A, E, B, V, G, D, Y, Yo, J, J. Bu, mene kakras... Şundan sonra bitedi o. Eye. Mında Limar apa, bilge koymuyorlar, yakınça etik biz. Barışılmağız. Sizden barışığınız meye kuşa başladı kızlar. Allah'ım, şanıyla bir de kuzeyden gidiyoruz, tanıganımız yok. 26 değil bizeydi. 26. Eye. Yarı rahmet Limar apa bağırım. İsen sağ olunuz. Eniden, minnen sizge bir kup selamlar. Allah'ın rahmeti olsun. Amin, şulay bulsun. Evet, farkı. Demek biz bu benim birinci edebiyat okutuşusu. Şulay etip biz 26 degen sanını saylap alabız. Sizning javobingizni biz oldik. Ham ul javob. Urra! Шул иде безнең гамәл. Күчәбез киләсе сорауга. Сезнең китабыгыз бар. Битлексез. Әлеге китап үз вакытында, бәлки хәзердә ничә сум тора иде? Cevap variantları 200, 300, 400, 500. Bilgide arzan тұрған екен. Мен 500-ге қойырым, әлбәтте. Кім қойды bu бәйелерді? Ол бик матур. 300 болып шақты бұғай ол. Мене шул матур болғанға көре менен 500 итерим. 500 сум. 300 сум деп алабыз. Әйе. Түгел. Әлі 200 генә ме? Нишептер миндә 300 кебек истә калган. Мин үземә 300-дан сатып алдым менә соңгыларын. Алдық жауапны һәм дөрес жауапны күрсәтәбез. Ура! 300. Әйе. Яңа китаплар язырга планнарыгыз юкмы? Вакыт юк шул әйе.
Әйе, аннан соң бит инде ул безнең юбилейга да адарынып чыккан. Әле минем киләсе юбилейма ерак, бәлки якынлашканда шулай фоторәсемнәр белән, истәлекләр белән чыгарырбыз да. Әйе. Мин әлеге китапның презентациясын күрдем. Камал театры сайтында инде бар андаймы. Һәм ул бик дөрестән дә бик матур. Әлеге китаптан кергәндер бит инде керде сезгә име? Керемне хәтерләмим, ул саткан береннән кереп барды инде шунда 10%. Күп сатылдымы? Так, син хәтиге авыр сораулар дигән кебек инде. Китә башлады. Хәзер 1000 китап сатылгандыр инде минем. Әйе. Шәп инде Аллаһка шөкер. Әйе. Менә яңасында без аны көтеп калабыз, мин көтеп калам. Рәхмәт. Күчәбез киләсе сорау. Беренче теге Исемлеккә ултамган беренче белән булып, сиңа әйе. бирергә Ой. тырышырмын. Айда. Рәхмәт, бик зур көтеп калам. Безнең бар бит мемнар дип әйтегендәйме интернетта. Һәм сез бер кызны кабатлап видео куйгансыз, мастер-класска бер кеше дә килмәде дип язылган видео. Сейчас я только что вернулась с встречи, но, к сожалению, никто не пришел. Я очень расстроилась. Сегодня в этом зале должна была быть моя встреча с подписчиками. 30 человек заявлено было. Мастер-класс по ораторскому искусству. Ну, видите, я готовился. Никто не пришел. Хәзерге вакытта ничә лайк җитә икән? Һәм гомумән ул видеоның тарихын сорап китәсем килә минем. Аның артында бит тарих бардыр шулай. Аны минем бит ул күп җыелмады, аны бүтән пабликлар алды. Мин аңа игътибар да итмәгән идем. Бүтән пабликлардан кирип, карап, табып, миңа яза башладылар. Мине Мәскәүгә, Питерга, Ташкентка, шуннан соң тагы чит илгә куялы, ниндидер бер сәер илгә чакырдылар. Әйдәгез, килегез, без сезнең очрашуга кешеләрне әзерләп куябыз дип Алар инде. түгел киләчәкләр. Әйе, әле һаман язып торалар, кайчан була, кайчан була. Менә әле күптән түгел генә булды. Әйе, әле генә булды, күптән түгел генә соңгысы. Кешеләр килде инде. Әйе, Аллаһка шөкер, юк, киләләр. Бу беләсеңме ничек булды? Бу бер фирма сатып алган иде. Юк, белмисең, Айгөл. Син менә бер кызга ярып дисең, ярбы да бар. Сатып алды, фирма театр белән инде киңәшләшеп эшләргә җыелдык. Һәм аларда форс-мажор килеп чыкты да. Мине алар кисәттеләр. Кисәттеләр, мин инде килгән идем инде. Ну, әле аудиторияга кермәгән идем. Шулай кердем дә инде, кайтып китер алдан. Туктале иде шулай. Уйнап кына яздырыйм әле дип инде шулай яздырдым да, үзеннән үзе очты да китте. Безнең бит халык ничек дип әйтергә. Алар кеше безнең илдә генәдер ул. Менә кешенең кайгысын шу хәтле үзләренә китеп кабул итәләр. Гомумән безнең театрда да артистларның да юбилейларында шотлыгын да соңгы елга озату да үзебезнеке, менә үзебезнең туганыбызны озаткан кебек озатабыз, яисә үзебезнең туган көн бәйрәм иткән кебек бәйрәм итәбез. Бу безнең милләткә бигрәк тә хас әйбер. Күрше хакы тәңре хакы дигән кебек, күршедә бер хәл булса, менә үзеңнең кайгын кебек кабул итәсең. Менә шул да эшләгәндер дип уйлыйм инде мин монда. Әйе, бәлки анда дөресен дә борчылдылар инде, борчылдылар. Аннан соң, җүләр, нигә мин халыкны шулай ниттем инде дип тә үкендем инде. Булган беткән инде, менә сабак булды инде, бүтән андый теге. Ну, ул бит әле аннарсы карыйсың, кем юморны аңлый, кем аңламый дигән нәрсәдә бит. Әйе, аннан мин аңладым, мин аны алып куймакчыйм, аңладым, әлеге видео аркасында мине кайларда карыйлар, кемнәр белә, кемнәр көтә. Миңа җибәрәләр, менә монда кирип укыгыз әле сезнең турда шу хәтле күп әйбер язган дип, мине белмәгән кешеләр, башка мине белмәгән кешеләрнең язганнарын миңа җибәрә. Бу шулай ук сәер бит инде. Мине белмәгән, менә сине белмәгән кешеме? Әйе. Шулай ук сине белмәгән икенче кешенең язмасын укый да, миңа ярдәм йөзенә шул язмаларны җибәрә. Бу минем өчен дә ничектер бер шундый йөрәкнән итеп ала торган бер вакыйга булды инде. Әйе. Ярый, җавапка килгәндә, иншалла куелды икән сезнең битте. 4467. 4000 шулай алыйк әле по максимуму. Күп җыйсын әле. Күп җыйсын әле, әйме? Күп җыйсын, алдык. 4нче җавапны алдык һәм 1 җавапны карыйбыз. Әзгенә икән. Яра, шул кирәк. Капыймагыз. Күчәбез дөреслеккә кирмәлгә.
Без гамәл кылдык. Сез хәзер янәдән дөреслеккә ки гамәл сөйли аласыз. Без ике дөреслекне рәттән сөйли алабыз. Әйе, Бит әйдәгез дөреслек. Дөреслекле. Әзрәк кенә акча темасына кирип китә башладык, әйме? Шулай ук сорыйсым килә актерга ничек акча түләнә икән? Ул рольдән торамы, әллә сәхнәгә ничә тапкыр чыгып күренеп килүеннән торамы? Һәм гомумән театрда хезмәт хакы ничек формалаша? Һәм әлеге сорауга минем Фирая апа Акберованың хатирәсен әйтәсем килә, ул берсендә шулай итеп тапшырылмаган хатлар түгел, киредә ул искә алды. Бер хатным ди миңа килә дә сорый, сезгә ничек акча түләр, ничә сум аласыз дип, хезмәт хакын дип сорый. Бик башымны әйләндереп бетерде инде ди. Хәзер шыдамадым, әйттем ди, залда махсус бер кеше утыра. Шул кеше һәрбер сүзен синең язып бара да, шуннарысын сиңа акча түли дип әйттем ди. Менә шундый хәл. Ничек түләнә икән? Гел моны гел сорыйлар име. Гел сорыйлар. Мин шунлап әйтәм, бу сорауга мин җавапны әйтә алмыйм. Чөнки актерның аның бар 12 мең һәм тагы 15 меңме, 19 меңме без бит аванс алабыз һәм зарплата алабыз. Бәйләнгәне бар аның шулай. Менә өстәп түләүләре әйткәнне язып бармыйлар рольгә. Карыймы, син төп рольдә уйныйсыңмы, икенче эпизодик рольне уйныйсыңмы, яисә халык күренешендә чыгасыңмы. Һәм менә шул бүленгәннән соң синең әлеге спектакльнгә ничә тамашачы килде? Тамашачыдан да тора. Әйе, һәм ул аншлаг белән барамы? Аннан соң безнең премьерага, мәсәлән, спектакльләр 5000 булып чыга икән сатуга билетлар, премьерага уйныйсың. Инде бер 5 елдан соң алар төшеп бетә 3000-гә, 2000-гә, ягъни мәсәлән, мин якынча цифрларны әйтәм инде 2000-нән билетлар алалар. Менә тамашачы премьерага килгән тамашачы аншлаг белән һәм шулай ук 5 елдан соң килгән аншлаг белән тамашачы әлеге роль içinde төрлечә түләнә. Чөнки аның вакыт узган сайын билет бәясе дә арзанай барырга мөмкин. Әйе. Безгә дөресен әйткәндә менә шул төп рольдә уйнап тулы заллар җыйсаң әйбәт түләнә. Шул. Инде әгәр дә инде аннан соң тагы шунысы да бар, спектакльдә ничә кеше катнаша. Мәсәлән, 5 кеше катнашса, ул күбрәк ала. Әгәр дә инде Зәңгәр шәл кебек анда, Мөхәҗирләр кебек бөтен театр катнаша торган булса инде, анда инде 3 тиен, 5 тиен дигән кебегрәк. Анда сизелми дә. Шунысы да бар. Бөтенесе шул кешедән тора. Шуңа күрә безнең менә булай. Айдан айга аерылып тора. Төрлечә бөтенләй җир белән күк арасы да булырга мөмкин. Ярый, без күчик киләсе сорауга. Әлеге фотода без нәрсә яшердек икән? Вариантлар: кыш, болан, куян яки аюлар. Бу кружканы миңа Ригадан Нәфисә Хайруллина бүләк итте. Ригадан алды ул аны, яңа ел белән котлап. Һәм мин аны беләм нәрсә яшелгән. Бу кружканың тарихы бик кызык. Сөйләгез. Кызык дип инде югалды ул театрда бер ара. Эчеп йөргәннән соң һәм мин аны бөтенләй башка икенче җирдә әйтмим инде. Бөтенләй башка икенче җирдә тапты. Алып кайтты. Буфетчица Фәридәгә менә кружкамны таптым дип инде. Миңа кахва ясарлы дип бирдем. Фәридә аны алды да төшеп атылды да. Әйе, менә шундый аянышлы болан сурәте төшерелгән кружканың тарихы. Ул бик якын иде, бик матур иде, бик яратадыр. Нәфисәне дә бик яратам, кружкасын да бик яратадыр. Кызганычка каршы безнең мәхәббәтебез шулай идәнгә төшеп шәлпәрәмә килде. Буламы? Дөрес җавап. Ана дөресендә болан һәм инде шундый тарихы да бар икән әлеге боланның. Без дөрес җавап бирдек, ләкин минем сезнең белән ике уен уйнап аласым килә. Әйдәгез, берсе булыр сайларга, икенчесе булыр блиц. Яме? Беренчесе норм яки стрём. Норм нормальный, стрём юк. Камал театрында Галиәскәр Камал язган гына әсәрләрне уйнау. Норм. Ну, уйнап карап, нишләп шундый флешмоб кебек эшләмәскә, ай буена аның бит әсәрләре бик күп, төрле-төрлесен куеп чыгарга, үзенә күрә бер кызык ни булыр иде. Ярый, иртән кахва ичү. Норм. Туган көнгә бүләк бирмәү якын кешегә.
Якын кешегә. Әйе. Норм. Бүлексіз қалсын әлі. Әйе. Ашағаннан соң сават сабаны юмау. Ой, стрём, жуып куярга кирәк ката бит ул. Аннан соң аны шайтан ялый башлый бит. Ондай нәрсәсе дә бар. Әйе, гомумән ашаганнан соң сават сабаны калдырырга ярамый. Мин кунакта да жуа башлыйм да, ничек калган кунакка килеп сават саба жуып жүрмә дип. Миңа ничектер уже куанга сиңгән жуып куярга чиста калсын. Безнең әле килде спектаклендә бар и анда Расиха, син бит ашаган сават сабаңны да жумыйсың дип талашалар. Нигә жуырга икенче ашар алдыннан жуыла бит ул дип. Андый кешеләр дә бар икән. Теге ашар алдыннан гына жуып. Ужас. Abi taşap giterler de atasın kişiler. Ili irtege, irten koşka ikinci günde oşarga pişirgenden soň tegi kişiden kogan sawat sabahını jo başa. Hele sen şolay işleysin mayga. Ey barandy kişiler şolay ağırsulap koydan. Joğaz. Çistalık, paxtalık biz milletke has bir bizim milletimizge. Elbette. Мен үземне аклап куйым. Киш белән юам мин. Ну, хәятына карап. Хәзер бит инде машиналар бар. Машинага Тапканда куйдың, тора шунда. Тагын менә шундай ышануларыгыз бармы? Ышану түгел ул бар, шундап та җалыйлар. Җиннәр, менә безнең дә монда җиннәр утыра бит, яныбызда тыңлап. Алар бит яралганнар, без җирдән яралганбыз күренә. Инде җиннәр уттан яралган, алар күренми. Алар безнең кебек үк шулай тапшырулары бар. Килде китте җинне шау дип аталар. Мин беләм аны. Иштегезме? Демәк, бүтән андый ышануларыгыз юк. Минем әби әйтә торган, утырганда да урындыкны бисмилла дип сыпырып утыр, җин баласын нитерсен дә җин согар дип. Җин калган. Миңа әйтәләр, менә шайтырып утырмаска. Нормально. Это медицина ягыннан, юк анда җиннәрне атындырып утырасың. Ул нормально. Это норм. Это норм. Не стрём. Утырга шулай торып. Җин куабыз, җин чакырасыз дигән сүз түгел димәк. Ярый, дәвам итәбез. Җин чакырасыз, әгәр дә савыт сабагызны җумыша калдырсагыз. Киләсе көнгә план кырмау. Норм. Сез плансыз яшәйсез? Юк, план корыла инде ул. Ләкин була шундый вакытлар, ял көне мәсәлән. Мин бу көнне үземә генә багыштым дисәң дә, бернинди план кырмыйсың. Гаилә белән күбрәк буласың да бит инде план кырмыйсың. Балаларның инде бергәләп утырабыз да без инде план шул кино карыйбыз инде попкорн ашый. Рәхәтләнеп, җыелып, әйме. Шәп, үзегез төшкән фильмны карамау. Норм? Сез карыйсызмы? Юк. Карамаганнарым да бар. Я теге перемоткада тиз генә узып китәсең инде. Я кайбер җирен генә карап аласың инде. Нормально карамау. Чөнки ул элек бөтенләй карый алмый. Ул нормальный күренеш үзеңне үзең экранда күрү. Һәм киләсе, һәм соңгысы эшкә йоклап калу. Это стрём. Но минем йоклап калганым бар. Кызганычка каршы, ятыма каршы 15 минуттан спектакль башлана, Фәнис абый скоя дип шалтыраттылар да. Мин кышкыные, трусик шәңгенә, зур пәлтәм бар, шуны кидем дә ялан тәнгә, ялан аякка кышкы ботинкамны кидем дә, шаптым. Чыгып шаптым. Өлгердем. Өлгердегез? Әле көтеп та утырдым сахна артында. Шапмасагыз да була икән, әгәр киенсәгез дә булган. Шул, монсы булды беренчесе. Һәм инде һәрбер кунагыма бирә торган сораулар, монсы блиц-опрос булыр әйме. Беренчесе, иң балачакта крашыгыз кем иде? Краш, беләсезме кем икән? Ну, да инде. Яратып йөргән менә, гашыйк булдым шуңа дип, бәлки артист булгандыр, җырчы булгандыр. Күзләрне алмыйча шуны карап утырган берәр. Юк. Мин бик гашыйк булучан идем. Мин инде ул кызның исемен дә хәтерләмим. Балачакта мәктәпкә укырга кергәнче, Әтнә районы Куам авылында үзебезнең урамның без сул ягында торсак, алар уң ягында 3 үй аркылы кунакка кайтып йөридер бер кыз. Менә нәкъ синеке шикелле шундый аксыл, матур күлмәктән чыга иде ул. Һәм мин инде аның теге bütün игътибарын яулап алыр өчен нәрсәләр генә эшләмидер инде. Ширем дә ашап күрсәтәм инде, агач кайрысына кимереп күрсәтәм, теге сыер тизәкләренә дә басып шәшәрәтәм инде үзенчә эффектив инде. Бу игътибар итми һәм көннәрдән бер көнне мин юлын уйлап таптым, ничек итеп моның игътибарын итәргә. Аның шәшен дә тартып булмыйдыр ул, шундый тыгызлап бүреп куядыр. Капкалар шыгырдамасын өчен бит мазутка буйлар кара теге
От ниләрен буй торган шул мазутны алдым да күлмәген буядым инде. Шундый зур батырлык эшләгән кебек. Бу игътибар итте, әлбәттә инде җылый башлады, кайтып китте, яртавыл купты, әти-әниләре килде. Мин шул мазут алган капканың артында бер куышлыгы бар, шунда куышлыкка кердем дә ярты көн буе куркып чыкмыйча тордым. Менә шулай булды. Ләкин игътибар сезгә килгән. Алды, һәм бу минем краш, шушы кыз булып калды. Һәм бүтән бер кайчан да булай игътибарны җәлеп итәргә ярамый икән дигән зур сабак булды. Бәлки ул безне карарда сезгә сәлам бирик. Эй, бәгыркәем, әгәр дә син шул күлмәгеңне уйлап, бүген дә яман сулап куясың икән, мин сине спектаклемә чакырам. Билетлар авыр булса да, синең өчен бу юлны җайларбыз. Зинһар өчен әлеге видео астында үзеңне белдер. Рәхмәт. Шәп, киттек. Нинди сәер ысул белән акча эшләгәнегез бар? Бәлки балачактадыр шулай. Гел, сәер юллар. Әйе, кызык бит. Мине берсендә Казан читенә чакырдылар Кыш бабай булырга. 90-нчы еллар бу, мин яшь малай. Шулай кырылмаган бит белән генә Кыш бабай киемнәрен, башлыкларын алдым да, сиңа монда җыела мафия диделәр инде, ну ниләр, 90-нчы еллар бит инде. Булатмыйлар, аларга бик матур иттереп чыгып, үзләренчә ниндидер бер популяр җыр бар иде, шул җырдан бер-ике куплетны җырларга кирәк диделәр. Мин ярар, барабыз ди, Фердинанд белән без бергә киттек, килеп төштек. Шуннан соң мин киемнәремне киydем и аңлыйм, минем Кыш бабайның ни кашы, ни мыегы, ни сакалы юк атрибуты. Шуннан соң килеп керде, ну что, где у нас готов Дед Мороз? Да, готов ты инде, Фердинанд, вот онда и мин торам. Бу малай җилкәсен кулларын монда куйды да, костюм ачылып китте, монда моның пистолеты күренеп тора. Где борода, ди? Мин дә дурак кебек, вот же, мин әйтәм, Ситина. Если до выхода на сцену у тебя борода не вырастет, и былай күрсәтә, за двор тебе. А ул вакытта нормальный иде. Мин кыйылдым да төштем. Әле 15 минут вакыт бар, нишләргә белмим. Кирдем туалетка, кемдер анда кибеп беткән теге тыш пастасын тып калдырган, шул тыш пастасын сытып, шул тыш пастасы белән буядым. Ул кипте булай кубарылып төшә. Ләкин мин чыкканча андагылар инде. Мин онытканнар яларга, Кыш бабай да кирәк бир. Дип җирдем. Кем булды бу? Нинди кеше җыри монда? Алар аңламадылар да. Ләкин инде пачка долларларын чыгарып бирделәр. Ансын да аңламадылар. Рубль бирәбез дип долларлар биреп җибәргәнде. Шуңа мин холодильник алдым, телевизор алдым, шунда барып, менә шундый бик сәер атып үтерәм дигәннән, тыш пастасы белән шулай акча эшләп алдым шулай. Акча эшләп, әйе, Кыш бабай булып. Ярый. Ну, Кыш бабай түгел, әле недоразумение булды инде мин анда алар өчен. Кайсы эш әйберне, гамәлне көн саен эшлисез? Эш әйберне, менә иртә белән торгач, мин бөтен уяныр өчен бөтен суставларга, пенсионерлар кебек бөтен иләргә яткан җирдән эшләп чыгарга тырышам. Шуннан соң обязательно миңа кочакларга кирәк, берәрсен. Өйдә кем бар, киткәндәме, кайткачмы обязательно обмен энергияме кочаклап китәргә. Һәм өченчесе, ашымдыр инде, ашамасам мөмкин булмый бит инде. Әлбәттә. Ашамасаң дип. Һәм тәмле әйбер, үземне сөендерергә тырышам көнгә бер әйбер белән. Ярый. Яшүсмер чагыгызда иң радикаль, иң менә бунтар вакытыгызда нәрсә эшләдегез? Бәлки шундый берәр гамәл булгандыр. Ой. Мин укуларны алыштырдым. Мин педучилищега да кирдем, шуннан институт алалар дип бетермичә анда да киттем, театр училищесына да кирдем. Аннан соң мин кире тагы кайттым. Аннан соң аны ташлап мин бөтенләй бер ел эчендә мин шу хәтле күп профессия үзлә иттем. Ничек шулай булган? Мин әле алганнар бит мине. Алар аптырыйлар. Син ничек килдең соң безгә? Менә институтка география факультетына. Мен әйтәм, белмим, безне әйттеләр училищеның 2нче курсыннан инде сезгә укырга керергә була дип.
списокта карыйлар юк, мин күрәсен шулай ышандырып әйткәнмен, но мин үзем дә ышанганмын инде. Мин шулай география институтында да укып йөрдем бит әле, журналда списокта булмаган килеш. Мин шаккатам. Әле анда теге имтихан биреп алалар бит инде. Киргәндә дә юк бит инде. Мин бар дип документларны биреп бетермәгән, нитмәгән. Белмим, мин аптырыйм. Татарча табыгыз миңа татар ние дип укытучысы дип шулай кирдем мин. Сез әле сорап, шулай Миңа татар укытучысы кирәк, ни алсын, мин татарча гына сөйлим, мин татарча беләм дип. Үзем дә шаккатам, но мин ышанганмын аңа. Кемдер әйткән миңа ышандырган, менә икенче курстан син шулай кирип укый аласыз дип куя ниш. Бу ел башындамы? Ел башында. Әле мин училищега кайтып документларымны бирегез дип сорап жүргәннәрем шунда. Электричкаларда. Менә 5 бута бетергәнем шулай. Нәрсәдер булып алды минем анда укып йөргәндә. 16 яшьтә инде мин кайтып, аннан соң шулай җиргәч, балалар укыттым, үземә класс бирделәр. 16 яшьтә үзем директор, үзем завуч, үзем звонокларны бирәм. Менә ул ничек булды соң? Мин аптырыйм, әйтәм, укытучы безнең китте дә декретка инде. И мине шакалалар. Менә Лимар апалар. Алар әйтә, Фәнис, без шакатабыз, син балаларны ялан аяк кар өстендә җигертәдер диләр. Каян ул баш, ул ниндидер бер направление, ул бар ул мәктәпләрдә, кайбер мәктәпләрдә. Бу шыныктырма инде. Ялан аяк балалар без куркып утырадыр инде, кайчан авырый башларлар, мин башлангычлар укытадыр. Булай булса, Фәнистән безгә зур классларга бер бала да килми икән. Мин аларны бийтәдер, җырлатадыр, безнең дәресләр шундый сәер үтәдер, балалар беткәч бетмичә, кайтмыйлар, Фәнис абый сезнең белән кайтабыз дип көтеп утыралар яли. Мин дәфтәр тикшергәч бер көтү бала белән кайтадыр. Мин шундый бер непонятный кеше булган. Менә булса сездә уку рәхәт булгандыр. Наверное, булгандыр. Күңелен күргәнсез нисәләр? Юк. Минем математика дәресләре сәгать ярым барырга мөмкин иде. Звонокны мин бит бирәм. Укытучым бит. 45 минутта бетми, ул инде 7-8 яшьлек балалар бит инде утыра, ә миңа бит аңлатырга кирәк биремне. Мин бер аңлатам, аңламыйлар, ике аңлатам, аңламыйлар. Өченчесендә үзем аңлый башлыйм. Ул бик катлаулы. Шуннан соң үзем аңлагач инде 4-нче аңлатасы бит инде аларга. Шуңа күрә сәгать ярымда китә. Аның карау физкультура дәресләре 15 минут кына. Абы бит тизбәттә бу физкультура дәресен. Рәхәт әйбер тиз булмый, шулай тиз бетәдер инде. Шәп. Ярый, тагын берничә сорагым калды. Йокыга китә алмасагыз ни эшлисез? Санап та карыйм инде. Мин беләсезме, бик йокыга, мин шуны аңладым, мен ничек йокыга китә алмый кеше. Кеше йокыга китә алмый, бер уй керә дә башына, шуның артыннан ияреп китәсең, шул үй артына. Менә бик гади усул, мин аны өйрәндем. Практиковать итеп, бу миңа бик файдалы. Мәсәлән, бер уй уйлый башлыйсыз икән, сез ул уйны экранда күрегез. Менә телевизор экранында кебек име, һәм сез ул уйны шушы уйга бәйле бүтән вакыйгаларны шушы экранга сыйдырыгыз да әкрен генә баш миегездә кичерәйтә барыгыз. Экранны кичерәйтә барыгыз. Бу ягын инде чәчәкле, матур, диңгез манда нәрсә яратасыз, таулармы, сәяхәтме, менә шуның белән тутырырга кирәк. Һәм ул экран кичерәя монда китеп юкка чыга. И шулы тырыша иткәнсе җакка да китәсе. Хәзер тагы да тизрәген таптым. Менә мин бу көннәрдә шуны әйтәмиме. Әлеге экранны, синең йокларга камапшалаган экранны төсле итеп түгел, аклы каралыга әйләндерә башларга кирәк. Во ярдәм итә җәмәгать. Менә дигән лайфхак, рәхәтләнеп кулланыгыз. Экраннарыгызны, шаян таба экраннарын түгел инде име, телевизор экраннарын түгел, үзегезнең йокларга камашаулый торган экраннарыгызны сөндерү алдыннан кичерәйтергә, андагы сурәтләрне аклы каралы итеп күрә башларга һәм бөтенләй бетергә кирәк. Шәп. Мин үземә алып калам. Сразу чыкмаска мөмкин. Бер ике, мин нишәптер фантазия зур бит, мин шундый зур экран анда полный сериаллар башланды минем. Уже уйлар тукта, Фәнис тукта. Спам, менә спам, алырга кирәк. Спамнарны ыргыткан кебек шулай итәргә кирәк. Уй күп, дөресен дә уй күп. Нинди сәер әйбердән куркасыз? Бәлки фобия бардыр. Мин гаилә белән без чыктык круизга, Урта диңгезгә. Һәм мин бөтенесе ятып беткәч, палубага чыктым, төнлә карыйм әле диңгезне дип. Нишләп чыктым мин анда? Ул шторм вакыты иде ул име. Бүгенге көнгә хәтле мин үземне битәрлим. Матур лайнер эчендә генә җыр бит инде, ләззәтләнеп юк.
Һәм нишләптер минем башыма килеп төште, бу диңгезнең төбе юк бит. Монда нинди балыклар, акулалар, нәрсәләр генә җөрми бит. Бата калсак, нәрсә эшләсәк, менә ул минем күрәсең каядыр яшеренеп яткан. И ул мин тирләп чыктым. И мин бер кайчан да палубага чыкмадым беткәнче. Һәм мин бүгенге көндә катер белән дә җиргә куркып тора. Менә шул калды минем. Менә бетерәсе бар әле. Мин диңгездән, билгесезлектән, кеше бит инде шул батудан курыкмый, күбрәк билгесезлектән, шунда тынчыудан, нинди аяктан йөзеп барганда да кулдан тотып, аяктан тотып алырлар кебек астан. Бик аңлыйм. Бик аңлыйм. Нәкъ шундый ук минем. Шуңа күрә мин бассейнда да хәҗүлләп йөзә алмыйм. Идәнгә карый гына. Телефон кенәгәгездәге иң популяр кешенең номеры ул кемнеке? Ну, миндә бөтенесенеке дә бар инде. Безнең почти бүгенге эстрадада кемнәрнең бар? Зәйнәп апаның бар инде, Фәрхетдинованың, Салаватның номеры бар. Тагы кемнәр бездә? Рөстәм абыйның номеры юкмы? Рөстәм кем әле ул? Миннеханов. Әйтергә ярамый. Әйтергә ярамый. Ярый, алдык сезнең җавабыгызны. Марат Рәхмәт. Готовичның телефоны бар. Исәнмесез, Марат абый? Шәп, ярый. Менә шундый сораулар инде безнең тапшырыбыз ахырына килеп җитте. Минем сезгә кичкенә генә бер матур бүләгем бар. Менә бит. Аны баштагы бирергә мин дөрес әйткәч. Менә шундый кәнәфи. Без сезнең белән кәнәфиләргә утырып, сөйләшеп утырдык, әңгәмәләр алып бардык, рәхәтләнеп, әймез, әлеге кәнәфигә карап безнең тапшырыбызны шулай искезгә алырсыз. Мөмкинме бу кәнәфинең минем телефонда юктыр инде, нәкъ минем өйдә шундый кәнәфи бар сары төстә. Мин сиңа үзеңә төшереп җибәрермен шушыны. Менә бит каян белдегез? Менә шулай Рәхмәт. без сезнең башыгызга керәбез. Әзрәк кенә. Мин курка башладым хәзер. Диңгездән курыккан кебек. Рәхмәт үзәр килүегезгә. Рәхмәт чакыруыгызга, рәхмәт безнең караучыларга. Миңа менә нәкъ шушындый кәнәфидә рәхәтләнеп, сары, якты, кояшлы көндә утырып сөйләшкән кебек булды. Сезгә дә безне тыңлау шулай ук рәхәт булгандыр дип уйлап калам. Дуслар, сез безнең Шаян ТВ социаль челтәрләренә язылырга онытмагыз, безгә комментарийлар языгыз, лайклар куйгыз, біз барысын карап, күреп барабыз. Безгә бүген шәп кеше, ут кеше, рәхәт кеше Фәнис абый Җиһанша килде һәм китте. Киләсе очрашуларга хәтле сау булыгыз. Хуш-хуш.